Район үзәге булган Мөслимнән 35 чакрым ераклыкта урнашкан Бүләк авылы кечкенә генә булса да, зур тарихлы, илебезгә танылган шәхестәр биргән авылда. Авылның барлыкка килү тарихы да кызыклы. Тарихи чыганакларга килгәндә, Бүләк авылы безнең 18 гасырның башында барлыкка килә. Россия белән шведлар сугышы бара һәм шул сугышта бик үзен әйбәт күрсәткән, әйбәт сугышкан Солтанов Тукмат дигән кеше аңа бүләк итәләр 4000 десятина җир шушы җирлектә. Һәм ул авылны шушы бүләк иткән өчен Бүләк авылы исеме кушыла да. Бәләкәй авылдан да бик олы шәхесләр чыга. Мәсәлән, безнең тәнкыйтьчебез Наис Гамбәр, Советлар Союзы герое Илдар Маннанов. Үрәдмәт авылыннан 59 елында шушы бүләккә килен булып төштем. Куян фермасы белән тавык фермасын иң беренче колхоз акчага күчерде. Безнең ул вакытта аңынчы менә шулай истенәгә таяк карына җадып куялар. 31 көн эшләгән кояш көне 31 таяк. 78 елда килен булып төштем Әмәкәй авылыннан. Мин магазинда сатучы булып 36 ел эшләп пенсиягә чыктым шушында. Иске магазин бар ия. Бар инде үзенә күрә авылның гөрләп торган чаклары. Бик матур чорларда яшәдек. Бик матур итеп эшләнгән инде, бүтән шартына туры китереп эшләнгән мәсите. Аны ничәнче елларда кистергәнен мин белмәйм бит инде. Менә шул 51 елны мәдәният мәктәпкә килдек дип. Ул 50нче 49-50нче елларда тегендә мәктәп итеп 7 еллык итеп салынды. 1897 елда Бүләк авылында 969 кеше теркәлгән. 2017 елда бу сан 95 булса, 6 урамы булган авылда бүген нибары 2 дистәдән артык кеше гомер итә. Шуларның 14-е инде 8нче дистәсен ваклый. Бүләк авылы безнең авыл җирлегендә иң актив авыл. Монда шушы өлкәннәр яши бит инде 27 кеше яши. Хәзерге көндә 42 кеше пропискада тора. Үзара салым программасында тоже актив катнашалар. Кирәген сорый да беләләр, үзләре дә эшлиләр. Ирактан кечкенә генә булып күренгән Бүләк авылында бездә кеше саен бер урам дип каршы алган иде ул халкы. Шаяртып әйткән бу сүзләргә аларның җан авазы да салынган кебек. Яшәй бик рәхәттә, только менә ялгыдлык кыен. Балалар һәрберсе инде шулында үзләре аерым яшәйләр. Күрше тирәләр юк инде хәзер. Анда санда гына авылда теге урамда 2 кеше, бу урамда 1 кеше шулайлы гына яшәйбез. Бетердек авылны. Картайдык. Авылда хәзер мәктәптә, магазинда, клубта, медпунктта юк. Автолавка, фельдшер, почта таратучы атнасына 2 тапкыр килә. Элек-электән халыкның иң авырткан җире юлсызлык булган. Юллар күтәртелгәч инде җиңелрәк. Әмма хәзердә яңгыр явып үттеме, авылга кирерлек булмый икән. Юл булмауы кисез. Безгә атнага 2 тапкыр автолавка килә, 2 тапкыр Рамазан килә сату белән, мидишке килә, почта килә инде. Яңгыр яуса, аларга юл юк. Менә борылмаса бит начар. Интегә без инде менә шул вакытта. Инде кыш көне Аллаһка шөкер инде ниләр ача. Бүләк Әфган сугышы каһарманында биргән авыл. Бу сугышта һәлак булган Илмир Шәйхелмәрдановның әнисенә бүген инде 83 яшь. Исән калсам, җир тишегеннән булса да шөкер кадып кайтырым әнкәсенең кырга диде. Кыш көне бада бәрәңгеләр шуды инде ине икегә куеп китәм, балаларда кайчагында кыршыгам, кайчагында кайтып җөрим сагынып. Бүген авыл халкы үз көнен үзе күреп хәленнән килгәнчә яшәвен дәвам итә. 8нче дистәсен ваклаучы Мирза Шәриф ага көн саен авылны велосипедта урап чыга икән. Элек урам аркылы да чыгып булмыйдыр я. Менә шушы юллар мен әйтәм. Нигә бер 20-30 ел элек булса, яшьләр дә чыгып китмәйдер я. Мондай хәл булса, менә мәйт булганда уже кабер кадырга да кеше юк. Ничек чыгасыз хәлдән? Менә читтән бергәләп кайталар инде. Моннан туган тумачалары җыелып районнан килә. Бүгенге Бүләк авылы тынлыкка чумган. Хуҗасыз ярым җимерек, җиргә ингән тәрәзәсез йортлар күңелдә авыр тойгылар уята. Авыл башындагы көтүлектә күренгән сыер сарыклар, тимер кыймалар белән уратып алынган беренсерән йортлар авылда тормыш барлыгын искәртә. Шактый олыгайган халык әле авылны яшәтергә тырыша. Дөньялар гына имин булсын диләр алар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.